Йылда халык язгы ташуны куркып көтеп ала, ә быел бу бурчу аеруча урынлы, чөнки кармулдан булды. Көннәр көтмәгәндә җылтып җибәрсә, су төшә башларга мөмкин. Язгы ташу кар күбәнең, җирдә адам юк бит инде. Может, утырып кына сеңсә бигәйбәт булыр иде. Ташу төшсә инде кар күп, утырып агып та китәргә может. Елга күлләрдә боз калын. Район территориясендә бер елга ага һәм ул ташкынга тәэсир итеп, торак пунктларны су басу куркынычын тудыра. 65 елны су басты мөселман. Бүтән акбойлары, баллондары су басты. Постоянно килеп җиткән су. Без яшь җегетләр көймәләргә утырып, вакытта күпер ялыя, күпер нидән өянкеләр янына көймә белән барып, шунда күңел ачып утырадыр. Кызлар, җегетләр белән бергәләп. Мөсим районы елгаларында боз китү апрельнең 1 декадасында булыр дип фаразлана. Җирлегебездә су төшә торган 552 берәмлек труба бар. Масты оешмасы аларның 48-ен ачып куярга да өлгерде. Эшләрегезне әзерләгән тизләтүегезне сорарым. Ишин дигәндә бүгенге көндә менә карап торсагыз, көн пока салкын чыгып утырса, көннәрдә җылтып китсә, су мәкәннән төшә башларга. Шуңа күрә эшләрегезне тизләтеп Быелгы кар катламы ташу сулары күп булачагын искәртә. Басуларда кар тиз эри калса, үрдән кар сулары да күпләп төшәчәк. Димәк, уяулыкны югалтырга ярамый. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.